30 август суверенитет көне, Татарстанда республика көне дип билгеләнә. Аны еш кына шәһәр көне дип тә атыйлар. Бу көнне Татарстан нәрсә бәйрәм итә соң? Хәзер аңлатабыз. 1980 еллар ахырында җәмгыятьтә үзгәрешләр башланды. Халык элеккечә яшәргә теләмичә үзгәрешләр таләп итә башлады. Татарстанда да иҗтимагый тормыш активлашты, милли хәрәкәт барлыкка килде. 88 елда татар иҗтимагый үзәге оешты. Халык күп санлы протест чараларына чыга, таләпләр куя башлады. 90 елның 30 августында халык таләбе белән Татарстан Югары Шурасы республиканың суверенлыгын игълан итте. Суверенлык дәүләтнең тышкы һәм эчке мәсьәләләрдә мөстәкыйльлеген аңлата. Суверенлык декларациясен бер депутатлар гына кабул итмәде. 92 елның 21 мартында республикада суверенлык турында референдумда узды. Анда халыкның күпчелеге 61,4% республиканың суверен дәүләт булуы белән ризалашты. Шулай итеп, Татарстан халкы үз республикасына үзе хуҗа булуын белдерде. Айрым статус республикага күп өстенлекләр бирде. Татарстан салымнарның күп өлешен үзендә калдыра алды. Мәскәүгә азрак җибәрә башлады. Татар теленең статусы үсте, татар мәктәпләре күпләп ачылды. Республикада ике төп халык арасында татулык урнашты. Шул ук вакытта кайбер белгечләр Татарстан җитәкчелеге суверенитетны күбрәк үз файдасына кулланды, халыкка байлыкның бер өлешен генә биреп, нигездә үзләре буайды дип саный. 2000 елда Русия президенты урынына Владимир Путин килгәч, Татарстан һәм башка милли республикаларның хокукларын кысу башланды. Татарстан үзендә калдыра алган салымнар күләме нык кимеде, демократия һәм сүз иреге кысылды. Хәтта татар теле дә мәктәпләрдә дәүләт теле буларак мотлак укытылмый башлады. Бүгенге көндә Татарстанның аерым статусыннан берни калмады диярлек. Менә шундый хәлләр.